Исәнмесез, сез ТМТV телеканалында сөйләшергә кирәк тапшыруын карыйсыз. Минем исем Лилия Кадырова. Бүген миндә бик зауыклы, искиткеч шибәр кунак. Татарстанның атказанган артисты, татарның артисты менә шундый дип горурланып, теләсә кемгә күрсәтерлек җырчы, Татарстанның атказанган артисты Эльмира Калимуллина. Balatlar kite, tamalı yollar adaşlara, ümit yıldızı yok dalağından, könglim türünde balkışlara. Yeşirek geriye utları saldı, yalkınında özü yanmağa. Erişte kebek ışar, ısne şanlar ışar. Yazlar beraber gider, yazlar salkınlar gider, izler ol her şok bizde, üzme ümitni üzme. Хәерле кичләр, сәлам Эльмира. Сәлам, хәерле кич. Ничек синең хәлләрең? Ой, Аллага шөкер, яңа ел белән сине Яңа котлыйм. ел белән без дә сине котлыйбыз. Рәхмәт. Һәм без сине шулай ук котлыйбыз синең яңа статусың белән, әни булган статусың белән. Әлеге чәчәк бәйләме сиңа, Эльмира. Ой, рәхмәт. Ул синең матур тормышыңны тагын да ямьләп, матурлап торсын. Бик зур рәхмәт. Эльмира, ничек үтте яңа еллар? Бүген елның беренче көне. Ой, мин бик дулкынландым, чөнки әлбәттә минем тормышымда мин яңа статуста. Һәм бала белән яңа ел икенче төрле. Икенче төрле режимда, икенче төрле расписаниедә, әмма дә ләкин бик шатлыклы. Шундый, беләсең, икенче дөнья ачылды. Ләкин син эшне дә бер минутка да калдырмыйсың, бик кызу темпларда эшлисең. Ничек өлгерәсең барысына да? Менә хәзер шундый замана инде, Лилия. Дөрес әйткәндә, чынлап әйткәндә, минем бар иде берничә көн роддомнан соң. Менә бала белән булам, 40 көн бер кая да бармыйм, һәм үземне сәламәтлек буенча да, бала белән дә үземне тулысынча үземнең режимга керү өчен миңа 40 көн кирәк иде. Мин үземә сүз бирдем. Әмма дә ләкин менә шундый замана мин 16 август көнне Моратны таптым, 14 сентябрь көнне эшкә чыктым инде. Шундый, хәзер менә шундый режимда яшим, атна сайын ниндидер концертлар була, чыгышлар, яки интервью, ниндидер укучыларым белән дә шөгыльләнәм. Менә шулай яшим инде. Мин җырымда яшим, мин җырымда янам, җырда минем юлым, язмышыма язган. Ömür min şıramda
Бик яхшы өлгереше алгач, бик әйбәт. Әле Мурат турында иркенләп тагын бер кат сөйләшербез, ләкин безнең диалогыбызның башын нәкъ менә синең бала чактан башлыйсы килә. Синең әбиең бик музыкаль булган, әйме? Ул актриса булырга хыялланган. Һәм синең дә иҗат башың нәкъ менә фортепианода уйнап, музыкага әле син җырчы буларак килеп кермәгәнсең. Юк, мин музыка мәктәбенә кірдім пианист булырга дип. Безнең шундый искиткеч музыкаль мәктәп булды. Алар хор белән дә шөгыльләнәделәр. Фортепиано, баян, нәрсә генә булмады, әмма минем максатым булды пианистка булырга дип. Аннары ниндидер теге метаморфозалар булды безнең музыкаль мәктәптә һәм минем тормышымда вокал булды. Біз Ольга Михайловна Саперова белән бик күп конкурсларга йөрдек. Әмма дә ләкин максатымны мин калдырмадым. Фортепиано белән бик каты итеп шөгыльләндем һәм менә бардым прослушиваниегә музыка клиентына Түбән Камада. Бик күп кеше белә инде мине алмадылар. Прослушиваниедә миңа әйттеләр, слуха не очень, диделәр. Мин инде елап, үкереп килдем, өйгә кайттым, енегә әйттем, все, музыка белән бүтән шөгыльләнмим, чөнки мин бит бала. Миңа ничек әйттеләр, мин шулай итеп аңлыйм. Ә инде анда русча әйткәндә подводные камни мин каян беләм. Хәзер инде аңлыйм, бу укытучының ниндидер икенче планнары булдыдыр. Бәлки ул ниндидер ярдәм көтте миннән, безнең гаиләдән, теге музыка клиентына керергә дип. Мин аны аңламадым. Һәм менә әнигә бик зур рәхмәт. Шундый ул безгә терәк иде. Хәзер дә бик зур терәк. Әйтте миңа, кызым, син кайгырма, музыка синең тормышыңда гел булыр. Алайса мәктәбеңне тәмамлап, аннары күз күрер инде. Аллаһ Тәгалә юлны күрсәтер. Менә хәзер дә мин фортепианода уйнарга бик яратам. Ул миңа бик булыша. Мин җырчы буларак та үземне ничектер иркенрәк хис итәм. Bütün моментларын тоясың, bütün мелизматиканы тоясың, шул фортепианоның ярдәмендә. Мелизматикасында һәм бар менә шундай бер теория дигән. Музыкада сольфедж, әгәр дә син җырчы булырга телисең икән, профессионал булырга телисең, синең тормышыңда әлбәттә сольфеджио булырга тиеш, фортепиано булырга тиеш. Чөнки ул тавышны да үзеңнең бөтен яктан ул сине, беләсең, теге фундамент, ул менә йортның фундаменты. Әгәр дә ул булмаса, кыйнрак булыр җырчыга. Сольфеджионы укырга кирәк, чөнки музыка мәктәбендә иң яратмаган дәрес бит инде ул балаларның, менә үзебездән дә беләм, ул бар шундый хәл, әмма дә ләкин мин менә мин аның исемен хәтерли алмыйм. Дополнительный менә дәресләрне алгач, сольфеджионы, ул менә безнең Түбән Каманың музыка клиентында зав кафедра булдымы, искиткеч укытучы. Мин сольфеджионы шундый яраттым, аңлый башладым. Шундый кызык иде ул миңа. Һәм менә консерваторияга кергәндә мин уйлаган идем, менә минем училищем юк бит, музыка клиентын мин тәмамламадым, миңа авыррак булыр дип уйлаган идем мин. Әмма ләкин менә бу нигез белән музыка мәктәбеннән, аннары теге музыка мәктәбеннән өстәмә белем алып сольфеджиодан, мин консерваториядә 5-легә укыдым. Теория музыканы да һәм сольфеджионы. Син бик тырыш кеше, әйме? Укырга да бик яратасың син. Укырга яратам, но мин ялкау. Андый хәлдә бар. Юк инде, юк. Бар. Ялкаулык синең турында түгел инде. Менә бәләкәйдән әнитрәк булды дип әйтәсең, әйме? Ул бәләкәйдән интервьюларның берсендә сөйлисең, син безнең
нәрсәгәдер акча җитмәскә мөмкин иде, ләкин минем сәхнә костюмнарына әни һәр вакыт акча таба иде дип. Гәрчә бай анда мул гаилә булмасагыз да. Юк, без бик ыңгайда гаилә булдык. Минем гаиләм төзүчеләр, әйе, 3 җирдә эшләде әни, әти дә. Әни бер кайчан да миңа әйтмәде, менә син йолдыз буласың, син сәхнәдә буласың дип. Юк. Мин абый белән музыка мәктәбендә укыдым. Әни бөтен конкурсларда минем белән йөрде. Һәм миңа менә шундый терәк булып, бөтен булган хәлләрне, ниндидер минем расстройстволарда, елаган хәлләремдә, ниндидер теге несправедливость, ничек әйтим әле ул, булганда ул гел минем белән бергә иде. Һәм гел миңа ниндидер кирәкле сүзләр табадыр ул. Шуңа күрә мин әнигә бик рәхмәтлемен. Туганнар да кайбер вакытны әйтәдер, нишәп син стиральный машинаны алыштырмыйсың, менә кызыңа костюм аласың. Нәрсәгә сезгә ул кирәк? Менә ул ничектер менә әнинең йөрәге сизде. Кирәкле урында, кирәкле җирләргә йөртеп һәр вакыт. Әйе. Һәм синең Эльмира табигать биргән матурлыгың да искиткеч субханаллahына ул бидрә чәчләр. Ул кемнән дә булса бирелгән, сездә тагын кемдәдер шундый бидрә чәчләр бармы? Менә әтинең теге дулкынланып тора чәче. Карт әбинең әзрәк кенә бар иде, ниндидер матур шундый көдрә завитоклары дип әйтим. Менә минем менә шундый прям зур көдрә чәчле мин булдым, шундый бала. Миңа Али апам әйтәдер, син безнең поночка дип. Әйе, поночка, нишәп шулай дип әйтте. Менә шундый көдрә чәчле бәләкәй генә күзлекле бала булдым мин. Менә ул бәләкәй генә күзлекле бала турында сөйләшик әле. Мин бик аптырадым, интервьюларда укыгачтан, мин бәләкәй чакта үземне матур дип тоймый идем дигән сүзләреңне. Юк, тоймый идем. Беләсең, хәзер инде ниндидер анализ бар минем, чөнки беренчедән миңа күзлек әлбәттә ошамады. Ничек инде бәләкәй балага күзлек? Әйе. Һәм миңа гел әйтәдер, Наил абыем, ул Дәвәнинең туганы, әйтәдер, бәләкәй Ләлә апа, бәләкәй Ләлә апа. Миңа Дәвәни бит ул. Әгәр дә миңа әйтәләр икән, мин Дәвәнигә ошаган дип, мин үзем дә Дәвәни шикелле. Бәләкәй генә әби. Һәм бер кайчан да бәләкәй чакта миңа малайлар карамадылар. Ничектер, мин алар белән гел дус идем. Мине кыз буларак алар бер кайчан да күрмәделәр. Бала чактан аннары инде мәктәпкә кергән чакларда. Менә минемчә ул да бар, һәм без бит бөтенебез бала чактан. Психологлар да бик еш хәзер бу фразаны әйтәләр. Һәм әни миңа гел әйтәдер, мин сине яратам дип. Әти дә мине бик ярата. Әмма дә ләкин әтидән мин шул сүзләрне ишетмәгән бала. Аннары инде менә 9-10 классларда укыганда әзрәк кенә әйтә башлаган иде ул. Ул каян аны күрсен, ул аны каян белсен? Әгәр дә үзе ул аны әти-әнисеннән күрмәгән, ничек ул балаларга бирергә мөмкин? Шуңа күрә ул да бар. Советлар Союзында тәрбияләнгән, анда алай теге бик кычкырып, хисләр белән яратам дип әйтергә ияләнмәгән булгандыр алар. Кычкырып әйтергә дә кирәк түгел. Ул бит сизелә, теге әзрәк кенә аркадан сыйпап, молодец итеп, ниндидер интонациялар белән шулай да әйтергә мөмкин бит. Менә шулай туры килгән. Белгертә белмәй инде. Әйе. Менә хәзер менә әти 2 тапкыр миңа шалтырата көн сайын, хәлне белеп, ничек көн узды дип, менә хәзер без аның белән тулысынча наверстаем. Әйе. Үткән көннәрне. Шулай ук нык булуга бик шаттыр инде әтиң белән.
Ой, хәзер аның бит бу 2022 ел бик шатлыклы ел, чөнки мин дә әни булдым һәм абыемның икенче бала туды. Әйе, безнең хәзер минем Мурат һәм абыемның Талия дигән кызы туды. Әйе. Ишәйгәнсез. Әйе. Рәхәтләнеп. Әйе. Хәзер менә каян башласак та икәнне очрашкач инде һәрвакыт сүз балалар турында бара. Сөйлә инде. Кем ул? Нинди ул? Кемгә охшаган? Нәрсәләр инде эшли белән? Ой, ул шундый татлы. Ул елмая, минем йөрәгем эреп бетте. Иртән уянгач, елмая башлый. И мин көн сайын Худайга рәхмәт әйтәм. Ул шундый зур бәхет икән, әни булу. Һәм ул хәзер безнең инде утыра белми әле. Әмма дә ләкин менә хәзер ниндидер переворотлар эшли, куллары белән бөтен әйберне авызына тарта, селәгәйләре ага, бик әйбәт итеп ашый ул. Мин менә режимда, менә хәзер синең белән аннары 1 сәгать үткәч Кайтып бала имезәм. Әйе, кайтып баланы имезәм. Менә без шулай итеп мәш киләбез инде. Дөнья таный башладыгыз. Дөнья таный башладык. Бер момент бер таныш апа килгән иде. Безгә яшь кына килә, ул әни әгәр дә булыша алмаса, мин аны чакырам. И менә ул 5 көн килмәде безгә, беләсеңме? Килде дә Илмира ханым, ул аңа карый да елый башлады. Хәзер бөтенсен әйе, оныткан. И менә хәзер шундый период аның белән гел бергә булырга кирәк. Минем үземнең шундый теләгем. Аны монда да алып килергә теләдем. Но хәзер инде үзең беләсең, кыш һәм бөтен җирдә вирус юк инде, өйдә генә тыныч кына ятсын, утырсын. Ничә ай булды инде? Безгә хәзер булды 5 ай ярым. 5 ай ярым. Әйе. Син бик бәхетле әни. Ой, әйе. Тик сине күзләдем таңнарда, эзләдем табыга юрады. Таңыбыз, жаныбыз бер-бөтен, мин сине Худайдан сорадым. Илмира менә үз тагын инде әле син моңарчы сөйләгәнең юк иде, гаиләң турында да сөйләсәң иде, без беләбез инде син кияүдә. Бик бәхетле дип беләбез без синең хатын кыз буларак, Аллага шөкер, әйме. Ничек, бәлки әз генә танышу тарихын өстән генә безгә сөйләп чыгырсың. Әйе, Чөнки син интервьюларда бер кызык әйбер укыдым. Мин бер кашанда татар егетләре белән очрашканым булмады дип язасың. Әйе, булды шундый минем тормышымда хәл. Ничек шулай туры килде белмим. Үзем мин татар гаиләсендә туган инде, бөтен кагыйдәләрен беләм. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгаләнең бар өзінің дә планнары. Беренчедән әйтәсем килә, мин шәхсән тормышым турында бер кайчан да сөйләмәгән артист. Чөнки әни дә миңа гел әйтәдер, бәхет тынычлыкны ярата. Һәм мин аның белән бик килешәм. Хәзер үзең беләсең, замана шундый бөтен кеше социаль челтәрләрдә, әгәр дә ул үзенең комментарийын калдырса, аның көненә максатына ул ирешкән. Һәм минем тавышым турында да, минем җырчы буларак та нинди генә сүзләр әйтмиләр, шуңа күрә мин үземнең гаиләмне шундый ниндидер замокта тотам. Ирем турында әйтергә бик күп сүзләр бар. Мин аны бик яратам, ул да мине бик ярата. Без иҗади кешеләр. Ул үзе хореограф-постановщик та, ул үзе җырчы да, ул миңа җырлар яза.
ул миңа бик ярдәм итә, фотографиялар буенча да, менә бөтен афишаларда булган минем сурәтем, ул фотографировать итте. Бала белән дә бик миңа ярдәм итә. Бөтен теге памперсларында алыштырырга, күтен юырырга, ашарга, пешерергә, каядыр барырга, менә бөтенесе белән миңа терәк ярдәм, һәм ул мине бик ярата һәм бик хөрмәт итә. Мин дә аны шулай ук. Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләренә, җыр булып килеп керерсең, наз тулы йөрәгемә. Сомнения на пути, словно слой копоти, камнем на плечи, да с головой в омуте. Силам природным довериться можем лишь знаю и чувствую. Ты меня слышишь, любовь измерена морем и горами. Вечно верен я, чувства покорны мне, силой иду там, где покоя нет. Без тебя в темноте, со мной ты мой свет. Ты мой свет. Ты мой свет. Ты мой свет. Сине шундый сагындым, Соңындым, мен сине шундый сагындым, соңындым, мен сине шундый сагындым, соңындым. мен сине шундый сагындым. Біз үзебезне әти-әни буласын белгәч, 31 декабрь көнне белдек. Яңа елда. 2021 елда ул безгә менә шундый бөтен гаиләгә инде бүләк булды. Синең тормышны икенче якка әйләндерә торган, Әйе, яңа әлбәттә. статуска күтәрә Яңа торган. статуска, икенче төрле дөнья миңа ачылды. Икенче төрле мин хәзер бөтен җырларны сизәм, тоям, җырлыйм икенче төрле. Тавышым да минем теге ничектер калынрак, хәзер академик яктан да, эстрада яктан да яңгырый. Икенче кеше булдым инде мин хәзер. Син тулайым ачылдым дип әйтәсең килә әни булгач. Әйе, көн сайын ниндидер яңа хәрәкәтләр мин күрәм улымда, һәм әлбәттә мин бик шат, мин аны күрәм, мин аңа сокланам, һәм менә бөтен бу булган эмоциялар мине тулыландырып, җырга икенче төрле итеп менә мин икенче төрле җырлый башладым. Аны сизәм мин. Әйтелмәгән сүзем калды, сиңа ачылмаган серем калды. Җанда тына икән җилләр давыл, тына танмый бара тик ашкыну канда. Менә башта син әйткән булгансың, иптә тормыш иптәшеңә минем әни сине кабул итмәде дип. Ләкин аңа барда бернидә үпкә булмаган, ул киресенчә синең йөрәгеңне яулап алганнан соң, аннан соң инде әнинең йөрәген яулый башлаган. Әйе, чәчәкләр аңа доставка белән җибәреп, хәлләрен сорап, гел-гел хөрмәт итеп, ничектер үзенең менә ихтирамын, игътибарын күрсәтеп, әнинең йөрәген менә шулай итеп алды. Мин аңа бик рәхмәтлемен, чөнки миңа калса, мин мәсәлән шундый сүзләрне ишетсәм, белмим ничек минем нинди реакция булыр иде микән. Бәлки мин үпкәләр идем. Әгәр дә мине кеше беркайчан да күрмәгәч, минем белән сөйләшмәгәч, ничек менә кеше шундый нәтиҗә ясый дип, мин каты уйлар идем. Кабул итмәйбез дип инде. Әйе. Менә иремнең икенче төрле. Ул бит миңа әйтте. Ярар диде, әти-әниң сине яраталар, алар сиңа гел яхшылык кына телиләр. Вакыт барысын да күрсәтер диде.
Менә күрсәтте. Күрсәтте. Әниеңнең кабул итмәүе бәлки моңа кадәр синең бик үк уңышлы булган, синең өчен артык Әйе. бәхет китермәгән мөнәсәбәтләрдән сине саклап калу теләге белән Әйе, булган. әлбәттә. Әйе, чыннан да минем тормышымда бар иде тагын бер момент, мин бер кеше белән танышып йөргән идем инде. Ул үзе урыс иде һәм менә шул аркада мин бәхетле булмадым. Әни аны күрде һәм беләсең, теге ниндидер русча әйткәндә сопоставление булды микәнме? Шуңа күрә әлбәттә әнинең йөрәге әрнеде һәм мине саклар өчен ул менә шундый менә категоричный диалогта минем белән булды. Һәм 2015 ел минем өчен ул бик авыр ел иде. Безнең әни белән шундый нәзек, шундый теге әйтәләр бит, Күзгә күренмәс җепләр. әйе, күзгә күренмәс җепләр, без бик бер-беребезне яратабыз, хөрмәт итәбез. Һәм менә бу ел безнең өчен бик авыр ел булды. Икенче баскычка без мендек. Ул да, мин дә, ул да психологик яктан эшләде, мин дә, һәм менә ирем дә бик булышты. Менә гади булмаган һәм бәхет китермәгән мөнәсәбәтләр дидең. Имә кызганычка каршы безнең илдә без яратабыз шундый Алла язмаган мөнәсәбәтләрдә озак вакыт гомер кичерергә. Имә менә кызларга бәлки киңәш буларак ничек чыктың әлеге мөнәсәбәтләрдән, ничек нукта куярга җитлектең? Инде шул моментны үз йөрәге аша үткән кеше буларак. Үз-үземне мин яратмадым, үз-үземне мин хөрмәт итмәдем. Менә кеше күрә, сәхнәдә мин торам. Хәзергә вакытны мин әйтмим. Менә элек сәхнәгә чыгам, мин шундый матур күлмәкләрдә, матур итеп бизәнеп, үземне тотам, менә шундый царица кебек инде. Менә шәхсән тормышымда икенче төрле полярность дип әйтим. Үземне санамау, хөрмәт итмәү, әлбәттә ярату да үз-үземә булмады. Һәм менә мин менә шундый ничек әйтәләр инде, ситуацияга кердем, кайчан кеше мине Куллана башлый, әйе, һәм син беренче вакытны аны ничектер сизмисең дә, аннары күрәсе дә килми. Аннары әгәр дә син үз-үзеңне хөрмәт итмәсәң, ничек синең яныңда булган кеше сине хөрмәт итә? Юк инде. Кеше үзе бу тормышта тапмаган, кеше үз-үзен монда тормышында тапмаган, синең аркада ничектер тормышка күренә. Әйтәләр бит хәзер бик еш кулланалар шундый фраза проявление себя дип. Менә теге отношенияларда инде ничек әйтим инде. Мөнәсәбәтләрдә. Теге мөнәсәбәтләрдә менә минем шундый хәл иде. Ну, вакыт килде инде, түзмәдем мин, йөрәгем минем түзмәде. Сабырлык бетте. Элек менә минем шундый начар гадәтем булган иде. Мин менә түзәм, аннары хоп, вулкан шикелле лава чыга и бөтен җирне Ут баса. Әйе. Менә теге мөнәсәбәтләрдә шулай булды. Мин бу кешегә бик рәхмәтлемен, чөнки бу кеше белән генә мин үз-үземне шундый теге ноктага бастырдым. Теге күзеңне аш. Син күрәсеме кем син? Син бит Татарстанның бөтен мәдәниятне бөтен Россиягә күрсәтә торган җырчы. Син нишлисең? Күзеңне аш. Селкеттең син үз-үзеңне шулай дип. Селкеттем үз-үземне, бик авыр иде. Һәм менә Аллаһ Тәгалә миңа хәзер шундый бүләк итте. Ирем белән мин бик бәхетле. Бер максатта без яшибез. Тормышка безнең бер
Уйларыгыз, уйларыбыз, планнарыбыз. Менә шулай итеп яшибез, Аллага шөкер. Бәлки әле иреңә дә син андый игътибарлы булмас идең, әгәр дә син инде менә бу этапларны үтмәгән булсаң, әйме? Бәлки шулай булыр иде, белмим. Ә менә хәзер синең тормыш иптәшең, без аны инде беләбез, ул федераль уровеньдә дә эшли дип әйме? ТНТ каналында танцы телепроекты аша да без аны яхшы беләбез. Сез икегез ике шәһәргә яшисез, әйме? Без хәзер Казанга күчтек. Казанга күчтегез. Хәзер монда без йорт та төзибез, безнең ремонт та бара. Һәм бала белән Мәскәүдә яшәү, белмим, ул бик авыр дип уйлыйм. Чөнки анда икенче төрле темп. Хәзер ирем үзе самолетка очып кайта. Без менә хәзер шундый режимда яшибез. Мәскәүгә 1 сәгать кенә очу бар, шуңа күрә бик җайлы. Проблема түгел инде. Проблема түгел, әйе. Әниең шулай бик нык терәк инде сезнең баланы үстерүдә шулай. Әйе, әни бик зур терәк, чөнки иремнең әти-әнисе бик еракта, Благовещенск шәһәрендә яшиләр. Әйе, безнең инде бик зур хыял, алар монда Якынрак булу. Әйе, якынрак булып, безгә Моратка да инде әби һәм бабай кирәк, әйе. Ну, күз күрер, Алла бирсә, бәлки аларның да планнары үзгәрер. Бәлки алар монда да Якынайырсыз, аралар якынайыр. Әйе. Менә әни белән безнең һәр чак шундый тыгыз нык җипләр иде дип әйтәсең, ләкин әти аңлата белми дип әйттең, әйме? Һәм син әйтәсең, әтине әле мин соңгы елларда гына аңлый башладым дип интервьюларда кудакларга басу, тагын нәрсәдер, әйме? Менә бу үпкәне үзеңнән җибәрүгә ничек килдең? Беренчедән әйтәсе килә, мин бала турында уйлаган идем. Һәм минем иң зур максатым булды баланы табып, үземнең проблемаларымны, үземнең шишмәгән проблемаларымны аңа җиткермәскә. Менә минем әти белән булган проблеманы мин беренчедән шишәм, аннары Аллаһ Тәгалә миңа бала бирер дип уйлаган идем мин. Шундый минем максатым булды. Чөнки безнең бөтен психологик яктан проблемалар, алар бит безнең якыннарга барып тоташа. Нинди генә практикалар ясамадым инде мин. Психологларга да йөреп, 108 көн сул колым белән язган идем берничә фразалар, әтине үпкәне җибәрәм. Әтигә үпкәне җибәрер өчен бик авыр булды. Бик авыр булды. Әмма әтигә дә мин бик рәхмәтле, чөнки 2018 ел безнең бик авыр ел булды. Ул безнең реанимациягә дә эләгеп, менә бу алкоголь яктан инде булган проблема белән инде больницага ятып, безне хәтерләмичә, менә шундый авыр ел булды. Без аңа яңадан ничек ашарга, ничек тормышка кайтырга, яңа сулыш бирдек. Һәм менә без бик якын итеп аралаша да башладык, чөнки аңа бит бездән ярдәм кирәк, физиологик яктан да. Әгәр дә сезнең бар икән шундый проблема әти белән, әни белән, бер кайчан да кешене тыңламагыз. Психологка барыгыз. Бер нинди дә ничек әйтергә, унижение түгел ул. Син, мәсәлән, минем тешем авырта, мин стоматологка барам. Минем эшем авырта, мин табибка барам.
әгәр дә сезнең эмоциональ яктан, психологик яктан проблемалар бар, психолог әлбәттә ярдәм итә. Чөнки минем хәзер икенче төрле тормышка карашым. Мин хәзер шундый җиңеләйдем. Минем әтигә бернинди дә үпкә хәзер юк. Мин менә хәзер теге ситуацияларны хәтерлим икән, минем йөрәктә авырым юк. Әйе, мин беләм, менә шундый хәлләр булды. Әтинең дә икенче төрле, әтигә дә икенче төрле карыйм мин. Аның да ниндидер мөнәсәбәтләрен мин анализировать иттем. Шуңа күрә, әгәр дә кешенең проблема бар, ул профессионалга барырга тиеш. Үзендә үзенә казынып, Әйе, тегеннән киңәшләр тыңлап, юк. тагын да авырайганчы. Әйе, кеше әйтә, минем бит менә дусларым бар. Әйе, дуслар бар. Алар безнең тормышта терәк булырга тиеш. Әмма дә ләкин һәрбер дусның ниндидер икенче проблемалар бар. Алар бит объектив яктан бу хәлне күрмиләр. Алар бит безне Синең йөрәгең ишетмәде. әйе, һәм алар безне яраталар. Һәм бу ситуацияга субъектив карыйлар. Шуңа Синең күрә күзлектән карыйлар. әйе. Һәм син тагын да ныграк кына батасың. Юк. Дуслар үз урында, урында, әйе. әти-әниләр үз урында, һәм ярдәмчеләр үз урында тиеш, булырга тиеш. Әйе. Бүген әтиң белән иң бергәме? Юк, алар күп еллар инде аерым торалар. Әйе. Элемтәдә аралашалар, бик әйбәт мөнәсәбәттә алар. Нәрсә генә булмаган иде генә хәлләр аларны Тормыш дәвамында бармы? Әйе, алар бергә. Все равно бергә алар. Аралашалар. Әйе. Һәм сиңа бу бәхетле итә. Күрүмчә, син хәтта күзләрең йылмая башлады. Әлбәттә. Әни мәсәлән безгә килгәч видео связька шалтырата да, әтигә Муратны да күрсәтә. Менә шундый алар хәзер мөнәсәбәттә. Аларны бәйләүче зур фактор хәзер оныкларлыкка килде. Әйе. Шулай. Менә синең абыең да музыка мәктәбендә укыды дип сөйлисең, ул инде музыка белән бәйләмәде тормыш юлын. Музыка белән бәйләмәде. Ул безнең кандидат технических наук. Ой, Төгәле барсы да. әйе. Беренчедән ул минем абыем һәм ул минем иң якын дустым. Гел киңәшләр бирә, мин беләм нәрсә генә булмый минем тормышымда, мин гел аңа шалтырата да алам. Мәсәлән, менә бер ситуация булды. Мин концертта безнең няняга китергә кирәк. Ире Мәскәүдә, әни эштә, сәгать 8 кичке. Кемгә шалтыратырга? Абыйга шалтыратам. Мин әйтәм, абый, менә Мурат белән теге 1 сәгать утыра алмассың микән? Әйе, әлбәттә, утырам дип, машинага утырып, килеп, Мурат белән шөгыльләнеп, менә шулай итеп ярдәм итә ул миңа. Бай Мурат, һәр яктан килеп, күп карар кешеләре күп бүген аны. Әнине концертка җибәрергә бөтен чаралар да тудырыла. Җырлыгына күрсенәни, чөнки шунында инде син бүген эстраданың менә бернинди ялагайланысыз иң матур йөзек кашы дип әйтергә мөмкин. Көтә җир йөзендә җаннар, төн күзеннән качып тиздән атар таңнар. Күңелләрдә әле өзелмәгән өмет, мәхәббәтне саклыйк җылыбызга төреп. Баскан эзебездә үсен бары гөлләр, иң кирәкле сүзне әйтсен җирдә телләр. Бер елмаю җитә кояш чыксын өчен, янәшәдә булсын җанга якын кеше. Язлар барыбер җитәр, язлар салкыннар китәр, эзләр ул һәр чак бездә, өзмә өметне, өзмә.
Һәм менә бу эстрададагы уңышлар, сәхнәдәге уңышлар аңлавымча, нәкъ менә Голос проектынан башланды бугай, әллә юкмы? Ну, минемчә, Голос проекты ул икенче төрле импульс бирде. Ул мине җырчы буларак танытты бөтен Рәсәйгә. Минем тормышым теге 180%-ка үзгәрде дип әйтә алмыйм, чөнки ул бит теге логик яктан да мин музыка мәктәбендә укыдым, аннары консерваториягә кердем, аны тәмамлап менә минем зур проектым булды. Шуңа күрә Узак килдең инде син бу Узак проектка. килдем, әйе. Ул минем беренче проект, телевизион проект, беренче. Һәм менә шундый масштаб булуына мин әзер булмадым. Мин белмәгән идем, нәрсә булыр, ничек булыр. Ул беренче еллары бит әле проектның да. Әле беренче ел. Бер кеше дә белми, проект теге беренче каналда да кешеләр нинди рейтинглар булыр дип, барырмы бу проект, бармасмы, бер кеше дә ойламаган. Әлбәттә инде максатлар булды инде. Но менә шундый взрыв булыр дип бер кеше дә ойламады. Мин ойламадым. 100%. Әлегер мин һәм җиңеп чыгармын. Финалда булырмын. Минем беләсеңме, кайчандыр кемдер мине сорады, сез менә Голос проектта җиңү турында ойлагансыз инде дип. Мин әйтәм, юк, минем иң зур максатым булды менә бу раундта икенче раундка төшеп калмау. Әйе. Менә бәләкәй генә максатлар белән мин финалга да җиттем. Şanın bir pışmağında min utardım, uyladım da yaşlığımda oynadım, yaşlığımda oynadım, sin sazında oynadım, sin sazında oynadım, sin sazında Менә телевизион конкурслары турында сүз чыккач, син бит әле безнең яңа йолдыз проектында жюрида эшләдең, узган сезонда име, быел инде ни булу сәбәпле финал концертында җырладың. Ничек сиңа әлеге проект һәм гомумән үзеңне инде жюри статусында ничек хис иттең? Проект миңа калса бик перспектив, бик кирәкле проект, чөнки безнең яңа буынга ул телевизионда практика, җырчы буларак та практика, нинди безнең анда зәвыклы һәм искиткеч жюри әгъзалары утыра, алар белән менә аралашу һәм үзеңнең иҗатыңны күрсәтү, ул бит искиткеч шанс. Ул бик кирәкле әйбер. Мин жюри әгъзасы булганда миңа авыр иде, чөнки мин беләм безнең конкурсантлар нәрсә кичерә, эмоциональ яктан да, теге психологик яктан да, барысын да мин беләм, сизәм, ничек сәхнәгә чыкканда ук нинди күзләр белән, ничек микрофонны кылтыр-кылтыр итеп алып куллары белән
барысын да сизәм, беләм. Әмма дә ләкин мин үземә әйттем. Мин аларга шын барлыкны әйтәм. Чөнки әгәр дә без гел яхшы, ярар инде булсын инде, ярар инде. Гел генә менә шундый йомшак сүзләрне әйтеп, кеше үз юлын бик узак табачак. Әгәр дә мин бу урында утырам икән, мин аңа ярдәм итәм. Бәлки аңа нидер сүзләр ошамый. Анализировать итеп, үз-үзеңне кулыңга алып, син әгәр дә җырчы булам дип килсәң икән, син менә объектив яктан бөтен нәрсәне күрергә тиешсең. Һәм бер вакыт мин сорадым бер конкурсантны, мин әйтәм, ә мин усалмы? Ул әйтте, сез усал, әмма объектив. Менә бу сүзләр миңа йөрәккә май иде. Беренчедән, вокал буенча бик чиста булмады. Ул ишетелде. Бу җыр сезнең тавышыгызны күрсәтми. Мин сезнең тембрыгызны аңламадым. Сезнең тавышыгызны мин аңлап бетерә алмадым. Менә бүген эстрадада уңышлы эшләп килгән яшьләр шактый бит инде. Эстрадада дуслык бармы? Синең кемнәр белән? Синең бит әле бер аягың белән Казанда булсаң, икенче аяк белән Мәскәүдә. Татар эстрадасы шунда Илмираны югалтмам икән дип уйлап утыра. Юк, югалтмыйсыз. Мин татар телен, татар җырын мин бик яратам. Минем төп нигезем монда. Кайда гына мин чыгыш ясамасам, мин татар җырларын җырлыйм. Һәм сорауны оныттым. Эстрадада бүген дуслык, синең эстрадада менә иҗатташ дуслар белән монда килгән бик күп артистлар безнең эстрадада шул кадәр көчле конкуренция һәм дуслыкны башка җирдән эзләргә дигән фикер әйтәләр. Син ничә уйлыйсың? Ну, беренчедән, мин дуслыкны көтмим һәрбер кешедән. Дуслык минем тормышымда бар. Алина Шәрипҗанова, Эльза Исламова, Филюс Кагиров белән. Ну, без алар белән консерваториядан инде бергә. Әмма дә ләкин без бер-беребезне бик хөрмәт итәбез. Ниндидер авырлыклар булса, мин беләм, мин аларга шалтыратып, алар миңа ярдәм итәләр. Голос проектыннан соң менә Настя Спиридонова, Маргарита Пазаян, Диня Гарипова белән без бик дус. Хәзер Диня белән безнең менә әле генә СМС-ка белән аралаштык. Аның ул бит тә әни хәзер булды. Аларның уллары 2 айга безнең Моратны олырак. Һәм безнең бик күп инде уртак темалар, аларның тешләре чыга, безнең әле чыкмый. Менә бер-беребезгә ниндидер киңәшләр биреп, менә шулай итеп яшибез. Беләсеңме, әгәр дә син кешедән бер нәрсә дә көтмисең икән, бәлки синең теге әйтәләр бит, если вы не очаровываетесь, вы не разочаровываетесь. Шуңа күрә мин бик тыныч карыйсың. Тыныч карыйм, әйе. Чөнки нәрсә генә булмады голос проектыннан соң, нинди генә ситуациялар, философик яктан карыйм. Әгәр дә бу кеше миңа начарлык эшләде, ул миңа ниндидер тормыш дәресе. Әйе. Мин аңа рәхмәтлем.
Менә тормыш дәресе, тормышта булган шундый якты моментларны барлый башласак, ул синең тормышта миңа калса һичшиксез Өмет йолдызы җыры белән бәйледер. Ой, минем костан чыга башлады. Зөләйха күзләрен аша фильмда яңгыраган әлеге Өмет йолдызы. Һәм ул шундый тиз туган икән ул җыр. Мин синең белән әзерләнгәндә бик күп чыганаклар белән таныштым һәм аптырап калдым, ничек бер төндә Өмет йолдызын язылды һәм җырланды икән дип. Өмет йолдызы һәм Кышкы ялкын дигән җыр. Әйе. Ике җыр. Без Илмир белән бер сулышта, бер тандемда эшлибез. Һәм аның тизлеге һәм минем тизлеге Туры килә. туры килә. Авантюра яктан да без бергә. Һәм ул миңа менә шалтыратты, әйтте менә шундый. Юк, беренчедән ул бит миңа әйтте. Илмир, менә сүзләр бар, менә шундый мелодия, менә шундый көй, син миңа хәзер мин фортепианода уйныйм, син җырлап диктофонга яздырабыз, бернәрсә дә сорама диде ул миңа. Әйттем, ярар, җырлыйм. Җырлап җибәрдем, диктофон записи безнең булды һәм берничә айдан менә ул миңа шалтыратты. Әйтте, тиз-тиз көтәләр, иртәгә сәгать 10-да безнең Өмет йолдызыбыз продюсерларда булырга тиеш. Һәм менә сәгать 5 кичке 5-тә ул миңа шалтыратты. Сәгать төнге 10-да безнең фонограмма булды әзер. Һәм төнге 11-дә мин 2 җырны яздыра башладым. Менә Аллаһ Тәгалә биргән мөмкинлекне без хоп кулыбызга алдык та җибәрдек. Һәм менә Өмет йолдызы минем тормышымда да, аның тормышында да шундый шлягер булды дип әйтергә дә ярый. Аннан соң син мине коткарган җыр дип тә әйтәсең, чөнки ул җыр пандемиядан соң артистлар өчен шактый катлаулы чорда иҗат ителгән. Әйе, ул мартта чыкты. Мин менә хәзер дә хәтерлим. Һәм бик күп кеше аны җырлый башлады. Бик күп кеше, менә Филүс тә миңа әйтә, мин аны тыңлаганда ди, күңелемдә ниндидер икенче төрле пульс барлыкка килә. Әйе, ул мине ди, менә эштән чыгарып, ниндидер яңа хисләр тудыра ди. Филүснең бит инде нинди генә матур җырлары юк. Ул бит, зур артист бит инде ул. Һәм шундый сүзләрне ишетү миңа бик зур бәхет. Һәм иң зур бәхет миңа калса, ул менә яңа буынны бу җырга Бу игътибар өчен дә сорайм. Бик күп балалар бик яратып тыңлыйлар. Тыңлыйлар һәм җырлыйлар. Җырлыйлар, әйе. Һәм конкурсларда чыгыш ясыйлар бу җыр белән, әйе. Әле без өйдә дә Өмет йолдызы менә тыңлап китәм, нәрсә уйный икән дисәм, әкрен генә Өмет йолдызын уйнарга тырышып утыра. Чөнки менә шундый иң мөһим әйбер бит инде ул бездән соң килгән буын, татарча сөйләшү һәм татарча җырлау һәм шундый кыен аларны татарча җырлату һәм татарча сөйләштерү. Сез укучы буларак бик яхшы беләсез бу ситуацияны. Менә хәзер ситуация әзрәк кенә үзгәрде. Әйе, татар телендә балалар хәзер ярата башладылар. Яңа тапшырулар да чыга башлады һәм җырлар да җырлыйлар. Җилләр исә сулар ага, кояшны аялыштыра. Кайдандыр галәм түреннән йылыдас нуры агып тора. Балатлар китә, томанлы юллар адаштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан күңлем түрендә балкыштыра. Аннан соң синең укытучы буларак эшчәнлегеңә дә
әз генә тукталасы килә, чөнки синең менә шушы кайнап торган иҗади юлыңда син әле үзеңнән соң килгән бәләкәй буынны да тәрбияли башладың. Әйе. Бәләкәйләр генә түгел бугайыннан да син зурлар да күп. Хәзер зурлар да бар. Ул хәл минем пандемия вакытында килде. Шуннан әйткәндә, әни гел миңа әйтәдер, кызым, кайчан инде син балаларны алып вокал белән шөгыльләнәсең. Мин әйтәм, юк, мин әле әзер түгел. Һәм менә пандемия бөтен әйберне күрсәтте, мин әзер. Шуннан әйткәндә, ул теге финансовый яктан да Кирәк иде ул вакытта. Кирәк иде, әйе. Теге кокетничать итеп тормыйм. Чөнки чыгышлар юк, концертлар юк, акча юк. Иртәгә нәрсә булыр Белгән юк. Һәм менә онлайн аша мин вокал белән шөгыльләнә башладым. Һәм хәзер инде мин декретта берничә кешене генә калдырдым, чөнки ул бик күп вакытында ала, ул бит дисциплина да кирәк, бик күп энергия, һәм минем бит хәзер балам булгач, мин бөтен вакытымны, бөтен энергиямны аңа бирәм. Ниндидер дөрес распределение бара инде. Һәм мин бик яратам бу эшне. Ул миңа эштә түгел. Чөнки мин бөтен укучының булган хисләрен, эмоцияларын мин беләм, нәрсә кичергәнен. Һәм вокал буенча гына түгел, психологик яктан да мин аларга булышам. Һәм алардан да мен шундый импульсны күрәм, алар миңа бик рәхмәтле, һәм мин балаларны бик яратам. Ну, менә кулдаттым. Һәр нәрсәнең үз эше, үз вакыты. Илмира, менә син курыкмыйча һәр вакыт дөресен сөйлисең, ничек бар шулай сөйлисең. Бик еш кына бүтән кеше дә моны ничек бар шулай итеп кабул итеп бетерә алмый. Ниндер комментарийлар да китә. Мин беләм, синең гаиләңдә ишетә ул комментарийларны, әйме? Мәсәлән, шул ук бер интервьюдан соң әнигә бик авыр сүзләр әйтелгән беләм. Әз генә шул турыда синең уйларыңны ишетәсе килә. Беренчедән, мин зур интервьюны биргәндә әти турында да, теге бала чагым турында да авыр хәлләрне сөйләп, мин аны уйлап әйттем. Чынбарлыкны әйттем. Бик күп туганнар чынбарлык ситуацияны белмәгәннәр. Әгәр дә теге беләсе дә килмәгән инде, чөнки әйе, чөнки безнең менән гаилә беләсең, ниндидер теге обособленный булды бөтен туганнарга, әти яктан. Мәсәлән, минем двоюродныйымның туган көне иде, балаларны калдыралар, һәм әти-әниләре китәләр. Әйе. Юк, мәсәлән, минем менә двоюродныйның туган көне. Без абый белән киләбез кунакка. Әни безне әти белән калдыра һәм китәләр. Һәм безнең бит инде теге балалар тусовкасы дип әйтергә дип була. Аннары әти-әнине просто чакырмаганнар. Менә без гел ниндидер икенче якта идек. Безнең белән аралашадыр туганнар, аралашалар. Ну, икенче төрле караш булды. Белмим нишләп шулай туры килде ул. Менә әти яктан. Һәм менә бу ситуацияны алганда әти белән алкоголь яктан да алар ишетергә әзер булмаган ситуация булган. Юк, алар ишетергә дә әзер булмаганнар, чөнки бик күп сораулар килә бит аларга. Дөресме хәл? Ничек инде сез менә бер туган абыйгызны шулай итеп калдырдыгыз, что ли дип. Кеше үз тормышын яши һәм проблемаларга кешенең икенче кеше түгел бит инде, без якын кеше. Шумырга бер кешенең дә теләге юк. Һәм менә бу интервьюны тыгынаганнан соң
Чыкканнан соң бик күп пычрак әйттеләр, әнигә дә, миңа да. Ә минем позициям шундый. Мин чынбарлыкны сөйләп, миндә көч. Алар бөтен ситуацияны белмиләр. Ничә ел без бик авыр яшәдек. Нинди әнигә авырлыклар булды. 2 бала белән гаиләне күтәрергә. Әни генә белә. Һәм дәвәти белән дәвәни мәрхүм белгәннәр иде. Бөтен туганнар просто аны күрергә теләмәгәннәр. Менә больницадан соңда бер безнең туган апа әйтте. Әти реанимациядә булды бит инде. Неужели Рамилнең шундый хәле булды авыр? Неужели? Нишләп сез безгә әйтмәдегез? Ничек инде әйтмәдек? Әни гел сезгә әйтәдер. Миңа бик кыен, миңа авыр, миңа сездән ярдәм кирәк. Бәлки сез Рамил белән сөйләшеп карарсыз. Бәлки сез ниндидер ярдәм безгә бирерсез. Юк. Кеше моя хата с краю, ничего не знаю. Шуңа күрә мин бер нәрсәне дә курыкмыйм. Теләсә нәрсә әйтсеннәр, теләсә нәрсә уйласыннар. Мин беләм, без әтине калдырмадык. Шундый авыр хәлдән без аны торгызып, хәзер ул Аллага шөкер, сау сәламәт, әйбәт реабилитационный центрда ул, нинди генә ул анда лечениялар алмый, барысы да аның бар. Без аның белән гел элемтәдә, без аны кунакка да алып бергә бүтән зур бәйрәмнәр белән без бергә. Ә менә алар белмим кая. Сау сәламәт булыгыз. Һәм Эльмира менә бүгенге сөйләшүгә нокта куеп инде без һәр кешегә бирәбез инде менә бүген Эльмира Кәлимуллина өчен иң кыйммәтле булган 3 әйберне сорасалар, син нәрсәне әйтер идең? Беренчедән бу минем гаилә, минем иҗатым һәм тынычлык, дөньяның тынычлыгы. Бик зур рәхмәт Эльмира бүгенге очрашу өчен, бүгенге әңгәмә өчен. Шундый кызу режимыңда, әле бәләкәй бала үстергән мәлләрдә, яңа статусыңда беренче тапкыр без синең белән аралаштык, сөйләштек. Бик зур рәхмәт. Барлык хыялларың чынга ашсын. Амин, шулай булсын. Тыныч төннәр сиңа. Бик җайлы гына чыксын төшләрегез, авырмагыз, чирләмәгез һәм тамашачы сине һәрчак шулай яратып, сокланып, рәхәтләнеп, алкышларга күмеп каршы алып торсын. Амин, шулай булсын. Бик рәхмәт сиңа. Бүген бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Эльмира Кәлимуллина булды. Катлаулы сорауларга бик ачык, гади, эчкерсез итеп җавап бирергә тырышты. Сез Эльмираны бүген яңа яктан ачкан булсагыз, димәк, бу тапшыру юкка гына булмаган. Ә мин исә сезнең белән бер атнага саубуллашам. Киләсе атнада күрешеп, яңа герой белән танышырбыз. Исән, имин булыгыз.